Чиратта хадис 1057 хадис ган Аби Хурайрата. Абу Хурайра радиаллаһу анху хәбәр итә ган Расулиллахи саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Кал Аллаһу газза ва җәл" Аллаһ бөек Раббыбыз әйтә. Бөек Аллаһ әйтә дигәч нинди хадис була инде ул? Кудси хадис. Кудси иләһи, ягъни кудси хадис, ягъни Аллаһның сүзләре. Әнә гинда занни габди. Ягъни Аллаһ субхана тәгалә әйтә, минем, ягъни бу сүзләрнең мәгънәсе әнә гинда занни габди, ха? Нам. Минем колым, ягъни минем турында ничек уйлый, мин нәкъ шундый булам. Ягъни гади тел белән әйткәндә, минем колым минем турында ничек уйлый, мин аңа нәкъ шундый булам. Ва ана маху иза дагани. Һәм инде әгәр ул миңа дога белән мөрәҗәгать итә икән, дога белән эндәшә икән, мин аның белән, ди Аллаһ субхана тәгалә әйтә. Мин аның белән. Шейх безгә бу хәдисен тәфсирләп әйтә, Хазал хадис җалилун кадирул кудсил матн. Без әйттек, бу хадис бөек хадис һәм кудси булгач Аллаһның сүзләре. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһның сүзләрен турыдан-туры безгә хәбәр итә. Вафихи вуҗубул тахсини занни биллахи табарака ва тааля. Шуңа күрә һәрбер мөселман кешесенә Аллаһ турында бар тик яхшы гына уйлау ваҗиб булып тора. Фәлә яҗузу ләхум әл-яису мин рахматиллах вәлә вәләл кунуту мин мәгъфиратихи. Шуңа күрә бер кешегә дигән Аллаһның рәхмәтеннән бер кеше Аллаһның рәхмәтеннән өметен өзәргә тиеш түгел. Шулай ук Аллаһның гафу итүеннән, мәгъфиратыннан өметен өзәргә тиеш түгел. Бәл ядуму аля тахсини занни би халикихим ва би бариихим. Киресенчә, кеше гел даимән, даимән Аллаһ турында, үзенең Раббысы турында бар тик яхшы гына уйларга тиеш. Лә сияма гинда курбал әҗли. Бигрәк тә кайчан? Үлер алдыннан. Әгәр кешенең әҗәле килде икән, инде ул бу вакытта бигрәк тә Аллаһ турында бар тик яхшыны уйларга тиеш. Гиндәл марадил э, махуфи, ягъни берәр куркыныч авыру килсә, ва худурил әҗәли яҗибу ан якуна муъмин э, аксар хусна ли занни би раббихи, кама сабата гинда наби саллаллаһу алейхи ва саллям. Без башка хәдисләрдә әйттек, әгәр кеше бигрәк тә үлер алдына Аллаһ турында Аллаһ Раббыбыз турында яхшы уйлый икән, Аллаһ Субхана Тәгалә аның аңа галимнәребез әйтә, хәдистә килде, шушы шәһадәтне әйтергә җиңеләйтәчәк. Ла илаһа иллаллаһ дип Мөхәммәд Расулуллаһ. Шуннан соң җан бирүне җиңеләйтәчәк. Шуннан соң барзахта тормыш, барзахта кабергә кергәч, э, фәрештәләр сорау алырга киләме? Шул сорауларга җавап бирүне җиңеләйтәчәк һәм алдагы ахирәт тормышын җиңеләйтәчәк. Әгәр дә Аллаһ турында яхшы уйлый икән. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ла ямутанна ахадакум илла ва хуа юхсину бизанни биллах". Кайсыгыз гына үлмәсен, үлер алдыннан гел Аллаһ турында яхшы уйласын. Фаллах газза ва җәл ма гыйбади ин ахсану бихи занна рабиху фи дунья вал барзах вал ахира. Без әйткән без әйткән сүзләрне әйтә шейх. Әгәр кеше Аллаһ турында гел яхшы уйлый икән, Аллаһ субханаһу бу дөньядагы тормышын яхшыртачак. Һәм шулай барзах һәм ахирәт тормышын яхшыртачак. Ва ин асау би раббихим занна җазахум җазахумуллаху мин хусни гамалихим. Ләкин әгәр кол Аллаһның бәндәсе Аллаһ турында начар уйлый икән, нәрсә хәдис ничек булды? Аллаһ субхана әйтә, минем мин мин колымның уйларында, ягъни минем Бәндә минем турында ничек уйлый, миңа шундый булачакмын ди. Әгәр син Аллаһ турында начар уйлыйсың икән, димәк, Аллаһ син ничек уйлыйсың, сиңа шундый, синең белән шундый мөгамәлә корачак. Синең белән шундый мөгамәлә корачак. Вәлә юзламу раббук раббука ахад. Аллаһ субхана бер кешегә дә золымлык китерми. Ва фил хадисил кудсил ахир башка кудси хадистә килә, каулуллахи табарака тааля Аллаһ Аллаһ бөек Раббыбыз әйтте, ана ма гинди ма зак ана ма гинди ана ма гинди ма закарани ва така ва тахарракат бихи шафатах. Субхан, нинди бөек сүзләр. Аллаһ Раббыбыз әйтә, мин ди, кайчан минем бәндәм мине зикр кыла, ягъни Аллаһны искә төшерә. Зикр кылуны беләбез, субханаллах, әлхәмдүлилләһ, Аллаһу акбар, ягъни Аллаһ турында сөйли, ягъни дәрес алып бара, ягъни укый. Аллаһ шул вакытта шушы кеше белән булачак. Бу сүзләрне аңлар өчен Аллаһ синең янда булуның мәгънәсе нинди? Аллаһ барлык мисаллардан да бөек. Уйлап карагыз. Мәсәлән, син иртәгә машинага утырып китәсең, мәсәлән, күрше шәһәргә. Казанга киттең, мәйтәм. Һәм синең белән барачак дәүләтнең башлыгы президент. Президент барачак синең белән утырып машинага. Син ничек барачаксың? Синең алдан сакчылар барачак, арттан сакчылар барачак, өстән сакчылар барачак. Инде син шушы юлга чыгу чыкканчы инде шушы юлларны чистартып, төрле хәвеф-хәтәрләрдән, төрле куркыныч кешеләрдән чистартып куячаклар. Шулаймы? Бу бары тик дәүләт башлыгы. Ә синең белән Аллаһ Раббың гел бергә булачак. Күз алдына китерәсезме? Әгәр син Аллаһны искә аласың икән, шуңа күрә машинада барганда, утырганда, юк бар сөйләгән сүзләр сөйләгәнче гел ла илаһа иллаллаһ. Субханаллах. Әлхәмдүлилләһ. Гел Аллаһны искә төшер һәм шушы хәдисне искә төшер. Аллаһ синең белән бу вакытта. Бу вакытта син, димәк, Аллаһ синең белән икән, ул сине туры юлдан алып барачак. Ул сиңа булышачак. Ул сине саклаячак. Менә бу Аллаһ синең белән. Шейх Ибн Баз, Шейх Ибн Баз хәбәр итеп, без аның турында күп искә алдык. Гел Аллаһны искә төшерә торган, хәтта бәдрәфкә кергәндә авызына яулыгын каба торган булган. Ни өчен? Онытылып Аллаһны искә алмасын өчен шунда. Бәдрәфтә. Онытылып Аллаһны искә ала башламас өчен авызына яулыгын яулыгының очын кабып керә торган булган Шейх ибн Баз. Хәтта килә телефоннан җавап биргәндә кешенең сүзләре соравын тыңлаганда субханаллах, субханаллах. Шул вакытта хәтта Аллаһны зикр итә торган. Ә без күпме Аллаһны зикр итәбез? Без күпме көнгә Аллаһны зикр итәбез? Хасран. Шейх дәвам итә, вакала фил хадис кудсил ахар, икенче кудси хадистә әйтелә, Ана гинда зонни габди би ва ана маху иза закарани ва ин ха бу хадистә килде иреннәре селкенгәндә ди. Шуңа күрә бу хадис дәлил булып тора, дәлил булып тора Аллаһны зикр иткәндә ничек? Иреннәр селкенергә тиеш. Иреннәр селкенергә тиеш, кычкырып түгел, ә ягъни пышылдап кына, ләкин иреннәр селкенергә тиеш. Әнә гинда занни габди би ва ана маху иза закра. Мин гел Аллаһ Раббыбыз әйтә, минем бәндәм минем турында ничек уйлый, мин аңа шундый булачакмын. Һәм мин аның белән әгәр ул мине искә ала икән, фа ин закарани фи нафсихи закартуху фи нафси. Аллаһ Раббыбыз әйтә, әгәр ул мине үзе, менә әйткәнчә, субханаллаһ, үзе үзе ягъни ничек була инде ул? Сам по себе поминай. Эченнән генә искә алып утыра икән, Аллаһ та сине ничек эченнән искә алачак. Аллаһ Раббы ва ин закарани фи малаи закартуху фи малаи хайр минхум. Ләкин ул мине, мине башка кешеләр каршында зикр итә икән, искә ала икән, мин аны бөек бөек фәрештәләр, ягъни бөек э, махлюклар, ягъни өстә булган махлюклар каршында Аллаһ Субхану Тәгалә искә алачак. Шулай ук Аллаһны искә алу, син мәсәлән туганнарыңа Аллаһ турында сөйлисең. Кешеләрне дингә чакырасың. Берәр хәдис сөйлисең. Болар барысы, барысы нәрсә? Аллаһны искә алу. Болар барысы Аллаһны искә алу. Шуңа күрә гел Аллаһны искә алырга кирәк. Һәм Аллаһ гел синең белән булачак. Гел Аллаһны искә алсаң, Аллаһ гел синең белән булачак. Һәм хәдиснең төп мәгънәсе нәрсә булды? Гел Аллаһ турында яхшы уйларга кирәк. Аллаһ Субхану Тәгалә безгә, бәндәләргә әни кеше баласына мәрхәмәтле булганга караганда мәрхәмәтлерәк. Мәрхәмәтлерәк. Баракаллаһу фикум, Аллаһу алям.